Hukuk sağında turuşlarını kutlarga rayон башлыгы орынбасары Озат Ахмаджанов, Müslim һәм Сорман районнары буенча хәрби комиссар Дажгын Гасанов килде. Иң беренче телибез сезгә сабырлык, үзегезгә, үзегезнең гаилә членнарына, һәм инде нинди генә авырлыклар туры килсә дә, сез инде иң беренче безнең районда булган проблемалар белән сез очрашасыз, иң котышкыч хәлләрне сез күрәсез иң беренче. Хезмәт вазифаларын намуслы үтәгәне өчен Ичке хезмәт подполковнигы Илдар Мамбетовка Татарстан Республикасы Ичке эшләр министрлыгының мактау грамотасы һәм Россия полициясына 300 ел юбилей күкрәк билгесе тапшырылды. Шушындый ук медальгә юстиция майоры Луиза Габдрахманова да лаек булды. Хезмәт вазифаларын намуслы үтәгәне өчен полиция майоры Ришат Бәхтиев, Татарстан Республикасы Ичке эшләр министрлыгында яхшы хезмәте өчен күкрәк билгесе, полиция майоры Ринат Султанов Россия полициясына 300 ел күкрәк билгесе белән бүләкләнде. Полиция подполковнигы Дамир Юсуповка Россия Федерациясы президентының рәхмәт хаты тапшырылды. Тыл начальнигы Равис Харисовка Россия Федерациясы Ичке эшләр министрлыгыннан Россия полициясына 300 ел юбилей күкрәк билгесе бирелде. Бер төркем полиция хезмәткәрләренә бәйрәм көнендә район башлыгының мактау грамоталары тапшырылды. Hürmetli kollegalar, veteranlar, sizni şuşa zor bəyram, bizden profesyonel bəyram bilan təbrikləyirəm. Sizdə işinizdə, turmuşlar, selamatlik, oila bəxti diləyim. Мен bu hünərni söylədim ildə belə keçərtənəm. Mənim indi ili vrach, ili полицейский, militsiya bulasım kilgəniyim. Mən şkol militsiyasına barqaşdım postup etdimdə, һәм indi şunda militsiyaya kirişdim, şunu qıbardım. Qatlovlı, ağır hizmet. Şuna görə bu yılını söyləyəndə nıqlap söyləyə керек. Соннарга күз салсак, быел 9 айга 109 җинаять эше теркәлгән. Узган ел бу сан 99 гына иде. Кекере каенга терәтүчеләрнең күбәюен дә билгеләп үтә полиция хезмәткәрләре. Соңгы арада мошенниклар дистанцион форматта эшли башлады. Моның өчен алар кәрәзә телефоннар, интернет челтәрләрен эшкә җигә. Ел башыннан әлеге төрдәге 9 җинаять эше теркәлгән. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.